ЗЮХИДИ бүлеге исегезгә төшерә. Машина йөртүче таныклыгы алу яки аны алыштыру, шулай ук башка төрле автомото транспорт белән бәйле тиркәү эшләрен башкару өчен интернет челтәре аша кабул итүгә язылырга, дәүләт хезмәтләренең бердәм порталында электрон вариантта гариза бирегә дә була. Бердәм портал аша гариза биргәндә һәм дәүләт пошлинасын түләгәндә 30% ташлама алырга мөмкин. Әлеге портал аша бик күп процедураларны үтәргә була. Алар сезнең вакытыгызны янга калдырачак. Кулланучы үзенә уңайлы вакытны һәм урынны сайлый ала. Нинди документлар кирәклеген белә һәм гариза тутырып аны бастыра да ала. Административ штрафлар турында мәгълүматларны да әлеге порталдан алырга, шунда ук штрафларны банк картасы аша түләргә мөмкин.